Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Таала безнең көннәребезгә бәрәкәт бирсен. Шушы гомерләребезне Аллаһ ризалыгында үткәрергә насыйп әйләсен. Динебезнең карашы исемнәргә. Күркәм исем ул кешенең бер билгесе. Шуңа күрә динебез аңар игътибарсыз калмады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайбер кешеләрнең исемнәрен үзгәртте. Һәм бу күп чиракта булды, мәсәлән, путларга табыну. Исеме булса, мәсәлән, Габдул Гузза, Гуззаның кулы. Абдурахманга мәсәлән үзгәртте. Габдуш Шамс, кояш кулы, мәсәлән, кояшка табынучы. Аны да Абдулла ки Абдурахман дип үзгәртте. Кыскача гына әйткәндә, бар харам, ягъни харам исемнәр. Аларны кешенең хакы юк үзенең баласына кушырга. Әгәр дә ул кеше дин тота икән, без ислам карашыннан мәҗбүр итәбез аны үзгәртергә. Мәсәлән, татар халкында мәсәлән Мәгъбүдә дигән исемдә булган. Мәгъбүдә, ягъни аңар табыналар. Аңар табынучы кеше. Бу инде дөрес түгел, мәгънәсез исем, хәтәр исем, шуңа күрә моның исемен үзгәртергә кирәк. Яки Габдур Расул, Аллаһның Расулының кулы. Бу дагы дөрес исем түгел. Габдун Наби, мәсәлән, пәйгамбәр кулы. Бунда инде Аллаһка башка нәрсәгә табыну булса, ул вакытта бу исем харам, һәм аны үзгәртергә тиеш була. Шул ук вакытта мәсәлән, утка табынучы мәгънәсен бирә икән, мисал өчен ул фарси телендә булырга мөмкин. Утка табыну мәгънәсен яки башка төрле шундый табыну мәгънәләрен бирсә, ул исемне үзгәртергә ваҗиб, ягъни андый исем кушырга ярамый. Әти Габдул Нур да бу шуракта дөрес түгел. Юк. Нур, Габдул Нур ул Аллаһ исеме, шуңа күрә ул дөрес һәм күркәм исем булып тора. Сез әйткән Габдул Наби, Габдул Расул дигәндә Габдны алып атып, Расул, Наби иттереп кенә калдырса, бу шуракта ничек? Расул Наби ярый, ләкин Наби инде пәйгамбәр мәгънәсе. Шуңа күрә әйбәт түгел. Менә хәзер шуңа күрә әйтәсем килә, бу харам исемнәр, бар макрух исемнәр. Макрухның мәгънәсен дә. Яни макрух харамнан түбәнрәк. Ягъни ул тыелган, ләкин харам шикелле аның гынахы түгел. Үзгәртсән әйбәт, үзгәртмәсән гынах булмый инде. Менә монда нинди исемнәрне кертергә мөмкин? Пәйгамбәрбез заманында кайбер исемнәрне үзгәртте, мәсәлән, Барра, изгене үзгәртте Зәйнәбкә мәсәлән. Пәйгамбәрбез үзгәртте, чөнки үзен мактау. Мәсәлән, изге дип исем кушты, ул үзен мактап йөри, тәкәбберлеккә алып бара. Шул ук вакытта бар шундый исемнәр, аны Шәһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре зикр итә, дингә бәйле булган. Мәсәлән, Шейхуддин, Шейхул-Ислам яки Тақиюддин яки Нуруддин мәсәлән, дингә бәйле яки исламга бәйле исемнәр безнең халыкта кергән ул, фарси халыкларында кергән, ләкин аны галимнәр бик үк әйбәт дип әйтмиләр. Ни өчен? Чөнки теге кеше, мәсәлән, без аны хәзер диннең остазы дип атадык. Шейхуддин мәсәлән, бу кеше динсез. Исеме диннең тазы, ул динсез кеше. Теге исеменә туры килми. Мәсәлән, без Габдун Нур яки Габдулла, Абдурахман дип атыйбыз икән, ул кеше җүнсез булса дагы, ул барбыр Аллаһның куллыгыннан чыкмый. Ул барбыр Аллаһның кулы, теге мәгънәсе туры килә. Монда инде кешенең исеме мәгънәсенә туры килмәскә мөмкин. Әйбәт, әгәр дә ул чынлап та шундый кеше, әлбәттә без шундый булсын дип кушабыз индеме, ләкин барбыр андый исемнәрне кушканда галимнәр шикләнергә кирәк дип әйтәләр. Уйлабрак, чөнки бөтен дә туры килмәскә, мәсәлән, аның исеме Ислам, ул дингә каршы эшли мәсәлән. Хәзерге вакытта исемне кушалар, кинодан яки мультфильмнан бер матур исем ишетсә, ошаса тота да куша. Кеше үзенең диненә карамый, үзенең милләтенә карамый, теленә карамый, тота дагы куша. Ул алай түгел. Татарлар без, динебез Ислам. Шуңа күрә менә бу ике әйбергә игътибар итәргә тиешлебез. Иң беренче ислам күзлегеннән динебезгә игътибар итәргә, ислам күзлегеннән муафиq исем булырга тиеш. Кайберләр әйтә, ни өчен? Ул барбыр тәэсир итә. Мәсәлән, безнең керәшеннәр бар шулай бит. Татарлар, ләкин диннәре христиан. Аларның исемнәре татар исемнәре түгел. Күпчелегендә Василий яки Настя яки кем урыс исемнәре. Шулай бит инде. Үзләренең исемнәре белән алар күрсәтергә телиләр. Алар ислам динендә түгел, башка насара динендә икән күрсәтергә телиләр. Нәкъ шулай ук бездәген мусульман булгач, үзебезнең исемнәребез мусульман дип күрсәтеп торырга тиешле. Һәм инде рөхсәт ителә мәгънәле татар исемнәре яки фарси исеме булсын, ләкин ул мәгънәле булсын. Әгәр дә мәгънәле икән, ул тыелмаган һәм күркәм. Менә хәзер сорау туа. Кайбер кешенең исеме, мәсәлән, Линар мисал өчен. Шундый чиракка сорыйлар, исемне үзгәртергә кирәкме, юкмы дип. Бу асылда бу исем аны хәлик мәгънәле дә түгел, шул ук вакытта теге путка табыну мәгънәсе дә түгел инде. Монда чиракта бу шин мәгънәсе Ленин армиясе дигән сүздән кыскартылган инде. Мәгънәсез исем инде, мәгънәсез исем. Шуңа күрә бу инде кешенең үзенә кайта. Әгәр дә тели икән, мәсәлән, дин тота башлагач, минем оныкларым, мәсәлән, шул кешенең баласы, шул кешенең оныгы булсын дип әйтүен теләсә, ул аңар игътибар итсен. Мәсәлән, хәтерлим, Рабит Батулла язучы бар бит инде. Аннан сорадылар.
Аның бит исеме Роберт булган. Ялгышмасам шулай булган. Ник үзгәрттегез ди? Ул әйтә, һәрвакытта бит син яшь булмыйсың. Бабай булгач, Роберт бабай дип эндәшүләре колакка ятышлы түгел. Шуңа күрә Роберт ягъни ялгаучы гарәп мәгънәсе белән исемне үзгәрттем дип әйтә. Менә шушы якны да уйлап бетергә кирәк. Һәм инде икенче як, кыямәт көнендә Аллаһ иң яраткан исемнәр белән чакырачак. Кешегә күркәм матур исеме белән бөтен кеше янында чакырса, ул әлбәттә күркәм һәм матур була. Аннары үзенә күрә бер ширатта барлыкка килергә мөмкин. Менә шулай дип тә уйларга, сине иң соңыннан чакыралар, исемең мәгънәсез булса дип тә куркырга да кирәк аннан. Кеше үзен шулай тәрбияли бит ул. Аннары менә балаларына да исем кушканда, туктале, минем баламны соңыннан теләр-теләмәс кенә чакырмасыннар, иң беренче рәтләрдә шундый күркәм исем белән чакырсыннар дип хыялланып яши башлый кеше. Менә тәрбиянең үзәгендә нәрсә ятырга тиеш. Ул сез әйткәнчә динле дә булып бетмәскә мөмкин, әмма күңеле чисталыкка тартылган булса, ул инде баласын да шундый иттереп үстерергә тырышачак бит. Моңар инде Җәлил хәзрәт бик зур игътибар итә. Менә безнең башка зыебыз Җәлил хәзрәт исемнәрдән башлый. Кеше дин тотмаса дагын, ләкин исеме мусульманча булсын. Чөнки аның исеме үзен исламны билгетә. Хәтта аны башка дин тәэсир итә калса, аның бит исеме Ахмад, Мөхәммәд ничек инде башка дингә керә алсын? Юк. Дини исем булмаса, инде аңар җиңелрәк тәгән башка динне кабул итәргә. Аннары Абдулхак Саматовны хәтерлим. Менә теге исем алыштыру мәсьәләсендә асылда галимнәр әйтәләр, исем мәгънәсез булмаса, харам булмаса, алыштыру мәҗбүри түгел диләр. Чөнки сахабалар вакытыннан соң табигыйндар, мәсәлән, фарсы илләренә кергәннәр, ислам дине кергәч, исемнәрен алыштырмаганнар. Кайберсе алыштырган, кайберсе алыштырмаган. Без күрәбез шулык Рустум, шулык башка фарсы исемнәрне күрәбез. Алыштырмаганнар исемнәрен. Шуңа күрә теге алыштыру мәҗбүри түгел дип әйтәләр. Ләкин бу кешенең шәхсән үзенә кайта. Әгәр дә кеше дин тота башлагач үзенең ислам исеме булуын тели икән, ансы үзенә кайта. Мәсәлән, Саматов Абдулхак хәзрәтләре, Аллаһның рәхмәтендә булсын, әйтә иде, менә син ди чүлдә үлсән ди, яки бер урманда үлсән. Синең паспортыңны таптылар. Анда язылган исем. Ләкин ул исламга бер нине катнашы юк ул исемнең. Хәзер сине кем итеп күмәләр? Мусульманчамы? Башка дин шәме? Менә шул вакытта алдырып китәләрме? Исемнең менә мәгънәсе дип әйтә. Әгәр дә синең Ахмад, Мөхәммәд яки Абдулла дип язылган икән, сине һич шиксез, син динсез булсаң да, сине мусульман дип уйлыйлар һәм мусульманча күмәләр, шулай бит инде. Хөрмәтләп мусульманча күмәләр. Шуңа күрә исемнең дәген, шушы әйберләргә дәген бәйләнеше бар. Инде хәзер үзебезнең төп темага кирип китик. Без Аллаһ Тәгаләнең нинди күркәм, матур исемен тәкъдим итәчәкбез радио тыңлаучыларыбызга һәм аның мәгънәсен ничек иттереп аңлатабыз. Бүгенге Аллаһның исеме ул Әс-Сәлам. Коръән Кәримдә бер аят бар, ул анда үзенең исемнәрен атый. Ул Хашр сүрәсе, шуның ахырында Хуаллаху аллази ла илаха илля хувал маликул аль-Куддус әс-Сәлам аль-Муъмин дип бер уннап исемен атап китә. Шушында атаган исемнәрнең берсе үзен Аллаһ Тәгалә атый Әс-Сәлам дип. Әс-Сәлам. Без аны ишетеп беләбез. Әссәламу алейкум. Мәсәлән, безгә ул колакка ятышлы сүз. Шулай ук Пәйгамбәребез безгә өйрәтте, намаз бетергәч, астагфирулла, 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 Аллаһумма антас-сәлам ва минкас-сәлам, табаракта я зал җалали вал икрам дип әйтергә өйрәтте. Менә хадистә килде шушы Аллаһның сәлам дип атау. Эй Раббым, син сәлам, синнән сәлам, һәм син мубарак, я Раббым дип Аллаһка мактау сүзләрен әйтү. Әс-сәлам нинди мәгънә бирә әс-сәлам? Гарәп телендә аның мәгънәсе иминлек, имин булу. Ә инде Аллаһка килгәндә, Аллаһны Аллаһ Тәгалә әс-сәлам дип атагач, нинди мәгънә килә? Монда Коръәнгә таянып, Пәйгамбәребезнең хадисләренә таянып, галимнәр әйттеләр, Аллаһка 3 мәгънәсендә әйтеп була дип әйтәләр. Беренчесе, барлык гаибләрдән һәм кимчелекләрдән имин булган зат ул Аллаһ. Ягъни без Аллаһка әс-сәлам дип әйтәбез икән, ул бөтен кимчелектән дәген пак. Икенче мәгънә, ул миннәрне сәламли җәннәткә кергәч. Өченче мәгънә, он бөтен җан иясе бу мәхлукатта, бу дөньядагы бөтенесе дәген иминлек, Аллаһ Тәгалә аны иминлек. Аллаһка алардан бер нинди зыян килми, фақат иминлек кенә килә. Менә шушы 3 мәгънәгә тукталып китик әле. Беренчесе, Аллаһ заты белән барлык кимчелекләрдән дәген пак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Лейса камислихи шей ва хувас самиул басир." Аллаһ Раббыбыз бер нәрсәгә дә шамаган, шул ук вакытта ул ишетүче һәм күрүче. Ләкин аның ишетүе безнең ишетүебез шикелле түгел. Аның күрүе безнең күрүебез шикелле түгел. Аллаһ Раббыбыз, Пәйгамбәрбез әйтә, ишетә иң нечкә тавышларны дагын, хәтта кап-караңгы төнне, кип-кечкенә кырмыска, кап-караңгы җирдә йөрсә дә шуның аяк тавышларын ишетә диде. Безнең күңелебездәге уйларны күрә һәм фикерләрне белә.
Шуңа күрә аның бер сыйфаты дагын кешегә ошамаган. Һәм барсы дагын камиллек. Менә мәсәлән, Аллаһ рахимле, мәрхәмәтле. Без дәген үзебезнең балаларыбызга рахимле, мәрхәмәтле булырга тырышабыз, шулай бит инде. Ләкин әти кеше кайбер вакытта яки әни кеше рахимлелеге аркасында бозып тагын җибәрергә мөмкин баланы. Ләкин Аллаһ андый кимчелектән пак. Аллаһ Субхану ва Тааля белә, хикмәтне нәрсә икәнен белә. Ул хикмәт заты, ул илаһи зат, аның рәхмәте шушы хикмәт белән бергә. Хикмәт белән бергә килә. Кайбер вакытта сиңа сынау тагын бирә, кайбер вакытта авырлык тагын бирә, ләкин ул сиңа файдага. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ва-шарру лейса илейк". Эй Раббым Алла, сиңа зыян күтәрелми. Ягъни менә без тәкъдирдә күрәбез, Аллаһның язган язмышында үзебезгә карата авырлыклар да, начарлыклар да күрәбез. Ләкин ул Аллаһка начарлык белән кайтмый. Ләкин безнең уебыз гына җитми аңар. Мисал өчен, Аллаһ сиңа бирә хауф. Аллаһ сиңа бирә бер фаҗига. Кайбер кешеләрне беләбез. Аварияга чорый, юл халакәтенә чорый, исән кала. Шуннан соң үзенә сүз бирә дингә басырга, дин тотырга, тормышын үзгәртергә. Бу кеше диннән ерак иде. Ләкин әнисе әйтеп килде: "Улым, Алла ярамый, улым, Алла ярамый, улым тәүфиклы бул" дип әнисе дуга кылып килде. Әнисенең сүзен тыңламады. Шушы бер юл халакәте аңар җиттек, тормышына кире кайтырга, кире уйларга, бу тормышның хикмәтен аңларга һәм эй Раббым, сиңа гыйбадәт кылырга кирәк икән дип Аллаһка дингә басырга. Һәм андый очраклар әс түгел. Менә хәзер карасак, бу юл фаҗигасы аңар зыян, шулай бит инде, ул анда кулын сындырырга мөмкин яки зарар күрергә мөмкин. Ләкин ахират ягыннан карасак, ул аңар яхшылык белән кайтты. Чөнки ул дингә басты. Иншалла намазын укый. Алла бирсә, ахиратта ул бәхетле һәм сәгадәтле булачак. Дөньяда яшәүнең мәгънәсен аңлады, шулай бит. Ансы иң беренче чиратта инде бу дөньяда ул бәхетле була, һәм ахиратта да иншалла бәхетле була. Кайбер кешеләр ярлылыкта. Аллаһ аңар ул күпме тырыша байырга, ләкин Аллаһ бирми. Күпме байырга тырыша, ниндидер сәбәпләр кылып карый, ләкин Аллаһ аңар бирми. Хәтта кайбер риваятларда килә, Аллаһ әйтер ди фәрештәләрне. Бу бәндә мәсәлән сәүдә оештырмакчы була, планлаштыра, Аллаһ тәрә фәрештәләрне ябыгыз аңар юлны дип әйтә. Әгәр дә мин аңар хәзер байлыкны ачсам, җәһәннәмгә кертәчәкмен. Әгәр дә шулай яшәсә, ул иншалла җәннәткә бара. Теге кеше эше барып чыкмый, һәм бу сүгә, бу миңа ярдәм итмәде, монсы булышмады дип сүгә, Аллаһның рәхмәтен, аңа килгән рәхмәтен белми дип әйтә. Бу дагын Аллаһның рәхмәте ди. Менә хәзер без карыйк, Аллаһның рәхмәтенә килгәндә, һәм шушы сәлам исеменә килгәндә, Аллаһ безгә иминлек бирде. Менә бу безгә тормышта яшәүебезнең атмосфера дип әйтәбез без. Атмосферада безгә булган һава, суларга безгә тиешле, анда азот бар. Галимнәр әйтә, мәсәлән, 78% азот, 21% кислород һәм 1% башка матдәләр кешегә кирәкле сулыш өчен. Галимнәр әйтә, әгәр дә ул шулай булмаса, кешелек бу дөньяда яши алмас иде. Әгәр дә кислород 50% булса, бу безнең һавада бөтен нәрсә янып бетер иде. Әгәр дә кислород 10% кына булса, без утның нәрсә икәнен белмәс идек. Бер нәрсәне яндыра алмас идек диләр. Әгәр дә азот булмаса, бер кеше яши алмас иде. Кем шушындый микъдарда шулай төгәл итеп шуны куйган? Һәм саклап тора. Кем? Табигатьме? Табигат ул юк иде. Юк булган әйбер үзебезнең бар ите аламы соң инде? Һәрбер сәгатьтә хата бар диләр. Аны төзәтергә кирәк, зур обсерваторияларга карап, кояш, йолдызлар йөрүшенә карап төзәтергә кирәк дип әйтәләр. Иң төгәл йөрү 1 секундка дагын ялгышмый торган хәрәкәт шунда. Шунга карап без сәгатьләребезне төзәтәбез. Хәзер сорау туа. Сәгать ясаучы бар, шулай бит инде. Сәгатьне бер кешедәген үзеннән үзе булган дип әйтми. Сәгатьне ясаучы бар дип әйтә. Ләкин шушы сәгатьләребезне карап төзәтә торган йолдызларны кем ясаган соң? Күптән түгел генә Нобель премиясе бирделәр. Кварц сәгатьләрнең яңа буынын уйлап табу мөмкинлеге бирә торган ачыш ясаган өчен Америка галимнәренә әйтәләр, иң төгәл сәгать булачак, әмма барыбер аның да ялгышы булачак диләр. Чөнки ул бәйле күк йөрүшендәге йолдызларга, айга, кояшка. Кем аны ясаган? Кем шулай итеп йөртә аны? Бу барысы тагын Аллаһ Раббыбызның. Ягъни кеше тәкәбберлеге аркасында кабул итәргә теләми. Тәкәбберлеге аркасында, әгәр дә уйласа, фикерләсә, ул кабул итә, моны ясаучы ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Шуңа күрә менә бу Аллаһ Раббыбызның исеме Әс-Сәлам. Һәм ул безнең тәнебезне дә шулай итеп ясаган. Менә карагыз, Сәлам исеменнән бер мисал. Менә безнең теш сызлый башлый. Кайчан? Инде врачка барырга вакыт җиткәч, шулай бит. Бу теш сызлауның бер нервларның сигнал. Тешне ясат, тешне карат. Алайса берничә елдан соң инде тешне чиреп бетәчәк.
Без гадәттә аңар карамыйбыз, авырту баса торган дару эчәбез дигән, шуның белән тынычланабыз. Бу Аллаһның инде сиңа килгән сигналы, ясат төшенне дигән. Шул ук вакытта, мәсәлән, кайбер врачлар әйтә, менә безнең сөякләр эчендә бик көчле нервы күзәнәкләре бар. Нәрсәгә кирәк ул анда нервлар? Аны хикмәте нәрсәдә? Әгәр дә Алла сакласын, кешенең берәр җирдә сөяге сына калса, ул шуны хәле каты авырта, теге кеше сөяген селкетә алмый. Һәм селкетмәүнең иң зур хикмәте шуңар кирәк. Әгәр дә селкенеп, әгәр дә мәсәлән бернинди нервы булмаса, шул рәвештә кеше йөрсә, аның сөяген кире кайтарырга бик җайсыз булыр. Ул вакытта инде сөяген кире ялгап та булмас иде. Аблай ул селкетә дигән алмый. Шул селкеткәч кире сөякне шул рәвешенә китерәсен дигән яңадан алар үсә башлый. Монда бит хикмәт кем шушы нервларны куйган? Нәрсәгә кирәк ул бер караганда? Ягъни һәр нәрсәдә хикмәт. Мәсәлән, сөяктән тәндә үсә, ләкин күпмедер микъдар җиткәч 25 яшьтән мәсәлән кешеләр туктый үсү. Һәм ул гомер буе шулай торырга мөмкин. Ләкин бер 40 елдан соң кешенең сөяге сына калса, яңадан шушы үсү процессы уяна дип әйтсәм була, һәм алар бер-берсен ялгыйлар. Кем шулай итеп аны ясаган? Булар барысы дагы Аллаһ Раббыбызның бөеклеген һәм безгә иминлектә яшәүне теләген белдертә. Һәм бездән фақат талап ителә бер әйбер. Таныш ул затны. Таныш ул затны. Әгәр дә син шуны танагансың икән, сорау туа, нәрсәгә мине Аллаһ шулай ясаган? Шундый мөгъҗиза рәвешендә безне ясаган, мөгъҗизалы табигатьтә яшибез. Нәрсә өчен? Шул вакытта инде җавап кирәк. Тиккә генә түгел, уен өчен түгел, мәгънәсез түгел, ләкин бер олы мәгънә өчен, ул да булса Аллаһны танып, аңарга ибадәт кылу. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә килә, Аллаһ Раббыбыз кыямәт көнендә бер кешегә әйтәчәк. Җәһәннәмгә бара торган, Аллаһка иман китермәгән кешегә әйтәчәк: "Бөтен дөнья байлыгын сиңа бирсәм, син аны уттан котылыр өчен садака итеп бирер идеңме?" дип сорагач, теге кеше әйтә: "Бирер идем" ди. "Бөтен дөнья байлыгын бирер идем." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй адәм баласы" дип әйтә. "Мин бит синнән күп әйбер сорамадым. Бу дөньяда булганда мин синнән аны хәлик байлык сорамадым. Фақат сорадым ла илаха иллаллах. Ягъни Аллаһны таны, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат икәнен таны һәм гыйбадәт кыл. Фақат шуны сорадым" дип әйтә. Ләкин инде ахирәттә кире кайтарып булмый. Шуңа күрә, менә без шушы дөньяда яшәгәндә уйланырга тиешлебез. Фикерләргә тиешлебез. Һәм акылыбызны дөрес, файдалы юнәлештә юнәлештергә тиешлебез. Менә безгә Аллаһ Тәгалә бирде акыл. Фикерләр өчен акыл бирде. Ләкин кызганычка каршы, кайбер яшьләрнең фикере фақат кызлар, аракы яки башка. Ни өчен? Чөнки дөрес юнәлеш юк. Алар бу дөньяда яшәүнең максатын белмиләр. Менә син бу дөньяга килдең, аның бит яшәүнең максаты булырга тиеш. Мәгънәсез яшәп булмый бит инде. Әгәр дә кеше шуны белсә, аңласа, бу дөньяда яшәүнең максатын ул Аллаһның ризалыгын алыр өчен. Мәсәлән, әгәр дә син шуны аңласан, мәсәлән, без бит әйтәбез изгелек кылу дип әйтәбез, шулай бит. Бөтен нәрсә дингә бәйле. Менә мәсәлән, хәзер урамнарда кар ята. Урамнарны җыштыру ул бит изгелек. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иман турында әйткәч, иманның иң биеге ла илаха иллаллах диде, һәм иң ахыргысы, иң түбән дәрәҗәдәгесе, хәтта юлдан бер кешеләргә зыян китерә торган әйберне алып, кырыйга алып ташлау, ул иман билгесе диде. Ягъни мәсәлән, кешегә йөргән начар икән. Мәсәлән, шул ук юл чистартучы кешеләрдәген. Әгәр дә шул ният белән кешеләргә җиңел булсын, мәсәлән, тротуарда йөрүчеләргә җиңел булсын, өсләренә боз төшмәсен, шул ният белән эшлиләр икән, алар саваплы булалар. Ахирәттә шушы менә син гади урам җыштырган өчендәген син савап аласың. Һәм шул ук вакытта сиңа хезмәт хакы түли икән, мәсәлән, эшләгән өчен акчада гына аласың. Ягъни әйтәсем килә, иманлы кеше ул һәр вакытта дагы изгелеккә бәйле дип әйтәсем килә. Аллаһны да ризалата, һәм шул ук вакытта җәмгыятькә дәген файдалы эшли ала. Һәм менә бу икенче мәгънәгә килгәндә, Аллаһ Раббыбыз җәннәттә мөэминнәрне тахиятухум яума ялқаунаху салам диде. Аларны сәлам белән каршы алырлар диде. Фәрештәләр һәм Аллаһ Раббыбыз җәннәттә сәлам. Һәм җәннәтне дәген дарус салам диде. Валлаһу ядгу иля дарис салам. Аллаһ сезне сәлам йортына чакыра. Җәннәтне дарус салам дип атады. Нинди мәгънә? Ягъни иминлек йорты. Анда сиңа авыру да булмаячак, анда сиңа төрле бәла-каза да булмаячак. Бу сиңа бөтен авырлыклардан иминлек йорты, ул да булса җәннәт. Һәм кеше бу дөньяда шуңар омтыла. Аллаһның ризалыгын алырга, Аллаһ вәгъдә иткән җәннәтенә керергә. Чөнки бу дөньяда күпме кеше мәсәлән авырлыклар кичерә. Тормышында, гаиләсендә, яки төрле хыянәтләр, я нәрсә, я ире белән, я хатыны белән төрле авырлыклар кичерә. Һәм шундый рәвештә үлеп тәген китә. Әгәр дә кеше Аллаһка иман китергән икән, һәм ул шушы Аллаһ вәгъдә иткән җәннәткә өметләнә икән,
ул кешегә өмет була. Бу дөньяда мин авырлык кичердем инде дип әйтсә дә, син вәгъдә Аллаһның җәннәтенә эшлә. Намазыңны торгыз. Әйе, синең эшендә бәлки яки гаиләдә авырлыклардыр, ләкин үтә Аллаһ хакын. Әгәр дә шуны намазыңа бассан, Аллаһның кушканнарын үти башласан, күңелдә тынычлык табасың. Иншалла Аллаһ Тәгалә гаиләдә дәген тормыш рәхәтлек бирәчәк. Гаиләгә дәген тәүфик бирәчәк. Әгәр дә алар булмаса, син кыямәт көнендә җәннәттә Аллаһның вәгъдәсенә өмет итәсең. Әгәр дә алай булмаса, кеше кызганычка каршы бу дөньяда дагын рәхәт күрә алмый. Ахирәттә дәген ул рәхәт күрә алмаячак. Чөнки Аллаһка ышанмады, аның кушканнарын үтәмәде, тыйганнардан тыелмады. Шуңа күрә менә бу җәннәтне Аллаһ Раббыбыз Даруссалам диде. Даруссалам һәм анда кергән кешеләр ибинлектә булачаклар. Һәм без барыбыз да өметләнәбез. Аллаһ Раббыбыз үзебезнең бабаларыбызны шушы җәннәт әһелләреннән кылып һәм бергә шунда очрашырга насыйп әйләсә иде. Өченче мәгънәсе турында мин сөйләдем. Менә бу бездән килгән, Аллаһтан килгән һәрбер әйбер ул яхшылыкка, һәм ул иминлек берсе дәген кешегә зыян булып кайтмый. Аллаһ Раббыбыз безне бу дөньяны шулай ясаган, һәм ул кешегә фақат яхшылык, иминлек китерә. Менә без хәзер тукталыйк Ассаламу алейкум дигән исәннәшүебезгә. Мусульманнар ни өчен Ассаламу алейкум дип исәннәшәләр? Без беләбез, безнең гомергә татар халкында булган Ассаламу алейкум. Ул фақат революциядан соң гына дингә каршы килә башлагач, исәнмесез дигән сүзгә алыштырганнар. Бөтен ислам өммәтендә яки төрки халыкларда, Төркиядә дә хәзерге вакытта Кырым татарларында да Ассаламу алейкум дип исәннәшәләр, шулай бит инде. Нинди мәгънә ул? Ни өчен Ассаламу алейкум? Иң беренче, Һәм ул кайчан башланган? Ул башланган Адам алейхиссаламны Аллаһ Раббыбыз әйткәч, исәннәшергә куша шулай итеп фәрештәләр белән Ассаламу алейкум, һәм аңар җавап кайтаралар Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип. Менә иң беренче, ягъни кешенең бар булуыннан шушы исәннәшү башланган. Менә шушы сәлам аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям инде пәйгамбәр булгач аны өйрәтте, гарәп халкына дагы яңадан өйрәтте. Ул иң күркәм исәннәшү дип. Гарәпләр инде ул онытканнар иде. Алар мәсәлән хәерле иртә, хәерле кич һәм шундый сүзләр белән генә исәннәшәләр иде. Пәйгамбәрбез безнең Ассаламу алейкум. Ни өчен Ассаламу алейкум? Нинди мәгънә бирә? Менә монда без аңладык, бу Ассалам ике мәгънә бирә. Беренчесе Аллаһ исеме. Ассалам ул Аллаһ. Ягъни мин сиңа Ассаламу алейкум дип әйткәч, ягъни сиңа Аллаһның исеме белән әйтәм, Аллаһ сиңа бәрәкәт бирсен, иминлек бирсен дип әйтәм. Икенче мәгънәсе, гарәп телендә Ассалам иминлек, тынычлык, иминлек. Ягъни мин синең белән күрешкәндә Ассаламу алейкум. Ягъни миннән сиңа көтелә фақат иминлек кенә. Менә мин сиңа иминлек белән әйтәм. Иминлек булсын сиңа, тынычлык, бәхет булсын дип әйтәм. Ягъни Ассаламу алейкум дип әйткән кеше инде оннан хәтәр көтмисен. Чөнки ул Ассаламу алейкум дип әйтә. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, монда инде ике мәгънәсен дәген кушсам була дип әйттеләр. Шул ук вакытта Аллаһ исеме Ассаламу алейкум, ягъни Аллаһның исемен әйтәм. Һәм шул ук вакытта сиңа иминлек булсын. Аллаһның исеменә бәйле иминлек булсын. Ягъни Аллаһ Тәгалә мәсәлән без бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтәбез. Аллаһның исеме белән башлыйм. Аллаһның ар-рахман-ар-рахим булган исеме белән башлыйм дип әйтәбез. Ә монда әйтәбез сиңа Ассаламу алейкум, Аллаһның исеме белән әйтәм мин сиңа. Аллаһ ярдәмче булсын, Аллаһ үзенең иминлеген сиңа бирсен дигән мәгънә бирә. Ә инде өстәсән Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ул Сәлам биргәндә дә өстәргә була, нәйме? Ие. Аның савабы дагы артыграк. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез бер мәҗлестә утырганда бер кеше керә, Ассаламу алейкум дип әйтә. 10 ди, 10 дип әйтә. Икенчесе әйтә, икенче керә дә Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ ди. 20 ди. 20. Өченчесе керә Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дигәч, 30, ягъни берсенә 10 савап, икенчесенә 20 савап, өченчесенә 30 савап. Шуңа күрә тутырып әйтсән, 30 савапка ия буласың. Шуңа дагы сәламны әйтү сөннәт, кайтару ваҗиб диделәр галимнәр. Мәсәлән, бер кешегә Ассаламу алейкум дип әйтәсен икән, инде ул кеше ва алейкум ассалам дип кайтарырга тиеш. Сезгә дәген Аллаһның сәламе, иминлеге булсын дип кайтарырга ваҗиб була. Ягъни мәҗбүри була. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Ва идә хуйитум би тахиятин фахайю би ахсана минха ау руддуха" диде. Әгәр дә сезгә сәлам әйтсәләр, сез шулай ук кайтарыгыз яки яхшырак арттырыбрак кайтарыгыз ди. Мәсәлән, сиңа Ассаламу алейкум дип әйтә икән, син аңар ва алейкум ассалам дип кайтарсаң, нәкъ шул ук. Яки кайтарасың икән ва алейкум ассалам ва рахматуллаһ дисәң, инде арттырдың.
ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух дип әйтсәң, тагы да кайтырыбрак кайтарасың. Тутырып бирдең инде. Тутырып, шуның өчен сәлам әйткәндә кимерәк кайтарга кирәк түгел. Мәсәлән, сиңа берәү әйтә икән, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дип әйтә икән, инде син мәҗбүри рәвештә ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух дип тутырып кайтарга тиеш, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте, шулай ук кайтарыгыз яки арттырыбрак кайтарыгыз диде, кимерәк түгел диде. Шуңа күрә сәлам кайтарганда тагын шундый әдәбе бар. Шулай ук менә бу гади генә әйберләр аны Пәйгамбәрбез безгә өйрәтеп калдырды. Пәйгамбәрбез әйтте, кеше кеше белән олы кеше очрашса, кеше сәлам әйтә башлый диде. Яки мәсәлән, транспортта барган кеше, атта барган кеше белән җәяүле очрашса, транспорттагысы әйтә диде. Әйбәтрәк хәлле яки мәсәлән яшьрәк ул башлый дип әйтә. Яки утырып торган кеше белән барган кеше, утырып торган кеше әйтә диде. Гади генә әйберләр. Менә без Пәйгамбәрбезнең тормышына карасак, ул безгә өйрәткән дингә карасак, ягъни кичкенә генә бер караганда бит инде гади бер әйбер, шулай бит. Исәнләшү, аның әдәбе бар. Шул ук вакытта мәсәлән, аерылышканда да исәнләшеп китәргә. Исәнләшү Аерылышканда саубуллашуның махсус сүзе юк менә гарәп телендә, гарәпләрдә исәнләшү белән саубуллашу. Ассаламу алейкум дип әйтәсең. Шул ук Аллаһны сезгә иминлек булып шулай калыгыз дип син аларга шушы теләкне теләп китәсең. Ассаламу алейкум дип әйтәсең. Күрешкәндәге шикелле саубуллашканда да шулай ук. Аннары күрешкәндә мәсәлән ирләрдә күрешү, кул белән күрешү мисал өчен инде. Пәйгамбәрбезнең хадисе бар, әгәр дә ике мөмин күрешсә, тоташып торганда гөнаһлар куелар диде. Шуңа күрә мәсәлән кул биреп күрешү ул саваплы санала. Безнең халыкка кергән мәсәлән ике кул белән күрешү мисал өчен инде теге асылда икесе дә ярый. Ике кул белән күрешү дә ярый, бер кул белән күрешсә дә әдәпсезлек түгел, ул да ярый. Чөнки кайбер хадисләрдә килә, бер кул белән күрешкән дип тәген килә. Бер кул белән генә күрешсә, теге ниндидер кимчелек булды дип уйламасынга дип әйтәм. Теге дингә ул хилафлык китерми дип әйтәм. Ә булай безнең гореф гадәтебез, халкыбыз олы кешеләр белән, хөрмәтле кешеләр белән ике кул белән күрешкәннәр, һәм ул күркәм асылда Пәйгамбәрбезнең дәген моңар дәлиле бар. Сахих Бухарида, Имам Бухарида аны китерә. Ике кул белән күрешү дигән хадисен китерә инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ибн Мас'удка дуга өйрәткәндә шу ике кул белән тота кулын, шуңа күрә таянып әйтә. Ассалам турында әйткәндә кыскача шушы әдәпләр. Без ассаламу алейкум дип әйтәбез. Һәм балаларны да шуңар өйрәтергә кирәк. Мусульман балалары ассаламу алейкум дип исәнләшергә белергә тиешләр. Һәм бу кичкенәдән килгән бер гадәт һәм бер әдәп. Тагы бер хадискә тукталасым килә. Кайбер сахабалар намаз укыганда нәбез ат-тахият әйтәбез бит инде. Ассаламу алейкум я Аллаһ, Аллаһка ассалам дип әйтә торган булалар. Ассаламу алейкум Җибрил, шулай дип дуга кыла торган булалар. Әле намазның бөтен кагыйдәләре өйрәтелеп беткәнче, үзләренчә дуга кылалар. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул Ибн Мас'уд хадисендә килә инде әйтә. Алай дип әйтмәгез ди. Инналлаһа хувас-салам ди. Аллаһ ул үзе сәлам. Аллаһка сәлам әйтү дөрес түгел дип әйтә. Шуннан соң өйрәтә ничек? Әйтегез ди. Ат-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набийю ва рахматуллаһи ва баракатуh. Ассаламу алейна ва аля ибадиллаһи ссалихин. Ашхаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуh. Безнең белгән ат-тахият бу. Пәйгамбәрбез ат-тахиятны өйрәтә. Менә шу ат-тахиятка тукталыйм әле. Ат-тахият нәрсә ул? Тахия ул тәбрикләү сүзе. Гарәп телендә тәбрикләүне аңлата. Патшаларны шулай итеп тәбрик итәгән булалар. Һәрбер патшага аерым тәбрик сүзе булган. Һәм монда инде галимнәр аны төгәл мәгънәсен әйтмиләр бу тәбрикләү сүзе, ләкин монда күплек санда килә. Ат-тахият тәбрикләр мәгънәсендә килә. Монда инде ассалам дип Аллаһка әйтелми, ләкин барлык тәбрикләр, барлык мактаулар бер Аллаһка булсын дип әйтелә. Мәсәлән, Аллаһ үзе бөтен сәлам Аллаһтан булгач, без инде Аллаһ сиңа бездән сәлам дип әйтә алмыйбыз, шулай бит инде. Ләкин барлык мактау дип әйтәбез без. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип әйткән шикелле, барлык мактаулар бөтен галәмнәрнең Раббысына дип әйткән шикелле, монда дагын барлык мактаулар, тәбрикләр бер Аллаһка булсын дип әйтәбез. Чөнки ассалам ул Аллаһныкы. Аллаһ аны безгә бирде. Без кешеләргә мөрәҗәгать итәбез, Аллаһ сезнең сәламе булсын дип кешеләргә әйтә алабыз без. Ә Аллаһка алай дип әйтмибез, һәм бу әдәпсез була. Шуңа күрә без ат-тахият дип әйтәбез. Менә бу ат-тахияту лиллаһи вас-салавату ват-таййибат, салаватлар, дугалар, бөтен изгелекләр, бөтен яхшылык Аллаһка дип без әйтә алабыз. Аннары пәйгамбәрләргә килгәндә ассаламу алейка айюхан наби ва рахматуллаһи ва баракатуh, пәйгамбәргә сәлам әйтәбез. Һәм ассаламу алейна ва аля ибадиллаһи ссалихин. Безгә дә сәлам булсын, һәм һәрбер изге бәндәгә сәлам булсын дип әйтәбез. Һәм пәйгамбәрбез әйтә, әгәр дә кеше шул сүзне әйтсә ди, барлык изге кешегә шушы ирешер дип әйтә. Ягъни намаз укучы кешегә шушы дуга ирешер дип әйтә. Күк белән җир арасында булган кешеләргә ирешер дип әйтә. Менә шушы нигә таянып, кайбер галимнәр нәрсә дип әйттеләр. Әгәр дә мусульман кеше
намаз укымый икән, ул кеше башка мусульманнарга кимчелек китергән була. Аларга дуа кылмый. Менә шушы дуганы укымый ул. Ассаламу алейна ва ала гибадиллахи салихин. Һәрбер изге кешегә Аллаһның сәламе булсын дип ул дуа кылмый. Шуңа күрә ул ниндидер кимчелек тә китергән була, башкаларга дагы ул дуа кылмый дип әйтә. Әгәр дә дуа кылса, һәрберебез дуа кылсак, без бүтән мусульманнарга, бүтән башка кешеләргә дәгән дуа кылабыз. Башка кешенең намазы дагын ул башкаларга дагы дуа кыла. Шуңа күрә менә бу намаз мәсьәләсе без аны теге дин әһелләре тиккә генә әйтмибез. Намазның әһәмияте, намазда аның һәрбер хикмәтен без белеп тәген бетермибез. Аның хикмәте бик күп, бик күп, бик күп. Шун мәгънәсе аның Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте бит: "Иннас-салата танха анил фахшай вал мункар" диде. Хакыйкатьтә намаз кешене бузык һәм фахиш гамәлләрдән саклый диде. Әгәр дә кешене шушы намаз белән тәрбияләсән, кичкенәдән намазлы булып үсә икән, иншалла ул бузыклыклардан дагы тыелучан бәндә була. Менә аңгар бер мисал әйтәсем килә, мәсәлән, без бит баланы мәсәлән мәктәпкә бирәбез. 7 яшьтә. Язасы дагы килмәскә мөмкин аның. Күбрәк унисы килә, ләкин мәҗбүри рәвештә укытабыз, укырга өйрәтәбез, язырга өйрәтәбез, аның белән шөгыльләнәбез. Нәкъ шулай ук Пәйгамбәрбез дә әйтте, 7 яшьтә намаз укырга өйрәтегез диде. 7 яшьтәге баланың намаз укыйсы килми аның. Ләкин син аны өйрәтәсен, уятасың, өйрәтәсен, шулай итеп кызыктырасың, укытасың. Шулай итеп ул зур үсә. Әгәр дә ул кичкенәдән намаз укый башласа, ул кеше иншалла тақва кеше булачак. Әгәр дә кичкенә вакыттан математикаларны өйрәтмәсән, язырга матур итеп өйрәтмәсән, ул кеше зур үскәч инде аны кире өйрәнергә теләмәячәк, һәм шул ук вакытта язуы да начар булып калачак. Кичкенә вакытта тырышмаса, нәкъ шулай ук без әгәр дә кичкенә вакытта шушы иман орлыкларын балаларыбызга сала алсак, Алла бирсә, һәм намазның әһәмиятен аңлап, намаз ул гыйбадәтенә түгел, шул ук вакытта ул сине тәртипкә өйрәтә, әхлакка өйрәтә, куркуга өйрәтә. Сине бер кеше күрмәсә дәгән, Аллаһ сине күрә, урларга ярамый, таларга ярамый, әшәке сүз әйтергә ярамый дип кешене тәрбияләсән, иншалла шушы намазы аны тугры һәм дини, Аллаһ Раббысын ризалай итә торган, һәм шул ук вакытта әти-әнисенә мәрхәмәтле, җәмгыятькә файдалы кеше итеп үстерәчәк. Шуңа күрә менә бу намазда бер кичкенә генә ноктага тукталдык. Шушы бер дуа башкаларга дагы ирешә торган дуа. Без намаз укыганда бүтән башка кешеләргә дәгән дуа кылабыз. Аннары шаһадат кәлимәсе әйтәбез: "Ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ" дип шаһадат әйтәбез. Ягъни мин шаһидлек кылам, гуахлык итәм, Аллаһтан башка гыйбадат кыларга лаеклы зат юк, һәм Мухаммад пәйгамбәр Аллаһның кулы һәм илчесе дип әйтәбез. Булар турында сөйләсәк бик күп. Безнең гыйбадатыбыз, һәрбер Аллаһ кушкан эшебез барысы дагы олы бер хикмәт белән эшләнелә. Барысы дагы мақасиду шариа дип атала. Диннең максаты дип атала. Һәм менә сез кайбер сорауларыгызда да әйттегез. Дин ул нәрсә? Фақат намаз гынамы дип? Намаз гына түгел ул. Ләкин ул бәйле намазга. Һәм намаз кирәк кешене тәрбияләр өчен. Безгә мәсәлән, табиблар әйтәләр, син шуны аша, шуны аша, шуны аша, тәнең сәламәт булсын өчен, шулай бит. Яки шулардан тыел, тәнеңгә зыян китермәс өчен. Аллаһ безгә әйтте, шуны эшләгез, рухыгыз сәламәт булыр. Бу әйберләрдән тыелыгыз, гынахлардан тыелыгыз, рухыгыз, җаныгыз сәламәт булыр, имин булыр. Җан рахаты, җан тынычлыгы бу иң зур байлык. Һәм аны татый фақат шул намаз укыган кеше, Аллаһка гыйбадат кылган кеше генә. Һәм Коръәндә дә бар бит хәзрәт әйме, намазга каза юк дигән урын бар анда бер. Намазга каза юк дигәндә ул каза кылып укырга ярамый дигән сүз түгел, намазны алыштыра торган әйбер юк мөселман өчен, шулай бит. Аны шулай итеп аңларга кирәктер. Ул намазга каза юк дигән әйбер ул асылда тәфсир итүчеләр кешеседер. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Инна ссалата канат алал муъминина китабан мавқута." Һәрбер намаз үз вакытында фарыз булды дип әйтә. Шуңа күрә һәр намазның вакыты бар. Аны Аллаһ үзенең бер илаһи хикмәте белән кушкан безгә. Шул вакытларда башкарга. Шуңа күрә мусульман кеше намазны вакытында башкарга тиешле. Аллаһ кушкан икән, ул башкарсын шулай итеп. Эш сәгать 8-дән башлана, мәсәлән 6-га хәтлек яки 5-ка хәтлек. Инде син әгәр үзенчә йөри башласаң, син дөрес кеше түгел. Хыянат кыласың эш тәртибенә, шулай бит. Кушканнар икән 8-га киләсең, яки 9-га кушканнар икән 9-да килергә, син мәҗбүри. Сорап тормыйсың бит нәрсәгә кирәк дип. Нәкъ шулай ук Аллаһ шулай кушкан икән, мәҗбүри үтә. Аның хикмәте бар. Менә без әле кайбер хикмәтләр турында әйтәбез, шулай бит. Әле безгә ачылмаган хикмәтләр бик күп. Намазның әһәмияте бик зур. Әйбер, һәм менә безне радиобызны тыңлыйлар, бәлки кайбер намаз укымаган әбиләр дәген, олы яшьтәге апалар да тыңлыйлардыр. Шуңа күрә аларга киңәш итеп әйтәсем килә. Гомеребез үтте, ләкин анда булган төрле хәлләр булырга мөмкин, төрле вакыйгалар булырга мөмкин.
ахыргы гомеребезгә барабыз, ахиратыбыз бар, үлеп терелмәк бар, һәм шунда алып бара торган гамәлебез безнең фақат изге гамәлебез. Ә иң изге гамәл ул да булса намаз. Шуңа әйтәләр бит, кабергә кеше керер, үлгәч, аның белән керер бер тере әйбер. Ул кеше үлек булыр, ләкин ул әйбере тере булыр. Әгәр дә ул хөрмәтле булса, күркәм булса, ул аны хөрмәтләр. Әгәр дә ул начар булса, ул аңар фақат зыян китерер. Ул да булса аның гамәле. Бер нәрсәне алып керә алмыйбыз кабергә. Кәфенлектән башка бер нәрсәне алып кермибез. Алып керәбез үзебез белән гамәлләребезне. Һәм менә безнең изге гамәлләребез үзебез белән бара. Ахиратта үзебезнең акылыбыз белән без изгелекне хисаплый алмыйбыз, шулай бит. Әйе, изге гамәлләр күп, ләкин Аллаһ кушкан гамәлләр, Аллаһ безгә таләп иткән гамәлләрне без белә алабыз. Менә Аллаһ намаз укырга кушты. Рамазан аенда ураза тотырга кушты. Бай кешеләргә закат бирергә кушты. Хаҗ кылырга мөмкинчелеге булган кешегә хаҗ кылырга кушты. Менә шушы әйберләрне без беләбез, моны Аллаһ кушты, һәм моны сораячак. Шуңа күрә менә моны әзерләдекме без, юкмы? Эй Аллаһ, Раббым, мин белмәдем, мин моны әзерләргә белмәдем дип. Әйе, безнең бәлки әбиләребез, Совет вакытында яшәгән әби бабайлар кайберләр әйтерләр, мин мөмкинчелегем булмады, мин әзерли алмадым, мин курыктым, мин белмәдем дип әйтерләр. И Аллаһ аларны гозерләр бәлки. Ләкин без хәзерге вакытта алай дип әйтә алабызмы? Шуңа күрә менә шушы әйберләр турында уйларга кирәк. Нәрсә алып барабыз, шуны уйларга кирәк. Һәм шуңа күрә хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Раббымнан сорыйм, безгә шушы хакыйкатьне аңларга Аллаһ Раббыбыз барыбызга насыйп әйләсен. Һәм үзебез белән нәрсә алып барабыз без? Үзебез белән Аллаһ каршына нинди рәвештә барабыз? Һәрберебезгә уйларга һәм фикерләргә ярдәм итсә иде.